Bir iki bir. İşleyme. Все. Bir iki. Gittik. Амелия, мен саған қазір бірнеше сұрау беремін. Оларға жидді етіп жауап бере керек, былай ма? Ярый. Не халярың бар, Венера? Мамана. Венера узган аптада Казаннан 50 000 тонна қар алып шыққандар, дейме? Тагын біразына қарған. Шушы қарны не эшләтергә? Кереге или машина белән. Кемнәр керергә тиеш аны? Они или неуставленный помощник. Менә. Фасиховлар гаиләсе керергә тиеш, дейме? Аның өчен аларга нәрсә бирәбез? Керекләр. Көрәкләр бирәбез. Син нәрсә яратасың, Халил? Шаки. Тагын нәрсә яратасың? Моны аңладык, бөтенебез дә аңладык. И всё. Рәсәйдә ришвәтчелек тамыр җәйгән. Аның белән ничек итеп көрәшергә? Һәм гомумән көрәшергә кирәкме аның белән? Минем фикерем, көрәшергә кирәкми. Чөнки начар эш. Чөнки начар эш. Ришвәтчелек белән көрәшү начар эш, шулай бит? Көрәшмәгез ришвәтчелек белән. Ничек уйлыйсыз сез? Татарстанда ришвәтчелек бармы? Бардыр. Бардыр. Менә шуның белән көрәшергә кирәкме безгә, юкмы? Юк. Юк, кирәкми. Ришвәтчелек калсын, име? Син дә шулай уйлыйсыңмы? Ришвәтчелек белән көрәшергә кирәкми. Балалар әйтсә, хак әйтә. Чөнки көрәшеп берни дә бер килеп чыкмаячак, шулай бит? Менә бу кем икән бу? Бу потлый трус. Бу кем икән бу? Бу Бурати. Буратино. Молодец. Исемен белмисең? Юк. Фамилиясын да белмисең? Авызы потлый трус. Бу кем бу? Человек, который ничего не знает. Человек, который ничего не знает? И он сам вот так делает. Как его зовут? Бельмем. Ничего белесең? Бельмем. Татармы бу, русмы? Татар. Татар. Кем исемле кеше бу татар булса? Альберт Эйнштейн. Альберт Эйнштейн, который ничего не знает. Киләева, ияләшкән бер. Килә ява, ияләшкән бер кар. Кем икән бу? Кем дип уйлыйсың? Җырчы. Нәрсәгә ул алайса машина белән эшкә? Машинада ярата. Машинада йөрергә. Машинада йөрергә ярата торган җырчы. Кем бу? Беләсеңме син моны? Җырчымы бу? Бу автомобильләрдә йөрүче кешеме? Который чинит машиналарны. Бу автомеханик, име? Бу автомеханик. Бу Татарстанның атказанган автомеханиги. Шулаймы? Бу популяр җырчымы синеңчә, юкмы? Немчә юк. Популяр түгел. Популярлыгы юк, име? Зур скачкам буласың, Халил. Була пожарник. Пожарник буласың. Стоматолог. Стоматолог? Нәрсәгә стоматолог? Детский стоматолог. Балалар стоматологы, име? Потому что детский стоматолог күп акча эшли, име? Юк, потому что ул авыртмый. Мин анда булдым, вообще авыртмады ул. Тагын кем буласың? И я была тойка, кылган тойка. Кылган тойка була. Кылган тойка. Кылган тойка. Кылган тойка. Безгә кичкенә генә реклама пауза. Кылган тойка. Әти-әниләрегез кем булып эшли? Минем әнием эшли. Кайсы матуррак җырлый? Әтиме, әниме? Әти, әни. Икесе дә матур җырлый.
Акча эшләрләрме алар җырлап? Әйе. Алып кайталармы өйгә? Әйе. Күп кайталармы? Күп. Ни кадәр? Әйбәт. Әйбәт. Күпме? Күрсәтә аласызмы, күпме? Тойка. Кыран. Тойка. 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 Французча беләсеңме син? Халил? Я тойка. Французча беләсең дип чамалыйм мин бу сүзләрдән соң сине. Синең акча бармы әллә үзеңдә? Бар. Күпме? Синеке, әтинеке дә шул кадәр, синеке дә шул кадәр, име? Кызлар, сезнең телефоннарыгыз бармы? Минем бар. Синеке бармы? Минем Уенча. Әтинеке булган ие, һәм искәрәбәттә инде. Эшләми хәзер Зифага. Зифага. Әтинең бөтен искере беткән әйберен Зифага бирәбез, име? Тагын берәр стишок беләсеңме? Берәр шигырь беләсеңме? беләм. Кем турында? Әти. Әти турында. Әйдәле, сөйләп кара әле. Шыршы, без сине сагынып көттек ел буе. Син тагын да матуррак бизәнгәнсең бу юлы. Ой, молодец. Менә Ильясовлар гаиләсендә әти шыршы ролен үти. Яңа ел саен, име? Шулаймы? Киләсеңме тагын минем яныма? Киләсеңме? Кайчан киләсең? Итте. Иртәгә киләсең. Иртәгә көтеп калам сине. Баскары әниң янына бар. Пока.